Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Xayrli kish. Tug'onlar Tatariston, Boshqirdiston, samo собой. Mana bunda mana bir aybirni aytib o'tasi keladi. Mana yaqinda oktyabrda Xatir kuni bo'lar ekan. 1552 degan nomer bilan. Sonarga как-то mana tug'onlarga әле теге яхшы калган маңкурт түгел татарларга, башкортларга да әйтеп үтәсе килә. Башкортлар инде монда может и ни при чем было, но Башкортстандагы татарларга вот примерно так инде выскажем. Ну, балалар уйный. Ну, нәрсә әйтергә инде? Что бөтенегезне, мына как монда этот пишется. В прошлом году шулай булган икән. Мин бит инде бу хәлләрне как бы борын не поднимал бит инде. Хәзер моны поднимать туры итәргә туры килә. И вот, хотел прочитать повестку. Меня как бы дуслар җибәрде. Татарстанские силовики плотно взялись за неблагонадежных лиц, которые работают против интересов страны и республики, угрожая нацбезопасности. Правоохранители в эти дни приходят с обысками к подобным персонажам не только в Казани, но также в Набережных Челнах и Елабуге. Как говорят дуслар, в преддверии крупного международного события в столице РТ, саммита БРИКС, таким гражданам будет очень много серьезных вопросов, и их обязательно зададут. Лично миндальничать сейчас не будут ни с кем. Лицам, которые этого еще не поняли, предстоит не самая приятная встреча с людьми в погонах. Бұл дегені, что он говорит о том, что 15 октябрьдамы Хатыр күні мен теге бірден мен андай нәрсәне теге күргәнем дә юк, ишеткәнем дә юк, дөресен әйтсәм. Но малайлар меня әйтә, что конкретно всех вяжут, конкретно всех, как говорится, грубо говоря, на кол сажают, чтобы марашунды херня у вас не получилась, чтобы вас никто, как говорится, не засунул. Зинданга шығуны, наверное, отменяйте. Чисто мое вот человеческое вам совет, потому что Татарстанда, Башкортстанда так и так кеше сугышта үлә. Это уже бұрынғы замандағы хәлләр түгел. И еще монда сіз котырып шықсағыз, Татарстанны типа нәрсәкәй Хатыр көненә. Но это будет, как бы, я не знаю, это будет полнейший риск, абсурдность, что бөтенегез, как говорится, просто по статьям пойдете, там, мама не горюй. Ну, всяко, конечно, я чисто просто предупреждаю. Ну, мені құлау салған кіші боламын енді. Само собой, шығасыз. Но самое главное, чтобы, которые никогда, если там не были, лучше и не вылазьте. А кто был уже, они, наверное, сами знают ходы-выходы, как это там и что говорить. Ну, а так, чисто по всем эфирам я сейчас пущу кешече предупреждение. Татарларга һәм башкортларга, само собой. И, конечно же, сугышка баруны туктатыгыз. Сугышка баруны туктатыгыз. Бу неблагодарный сугыш, и урыслар белән уже без котылырга тиешбез. Шунарга Татарстан азатлыгына һәм Башкортстан азатлыгына без көрәшергә тиешбез, һәм без көрәшәбез. Кем без белән көрәшәсе килсә, кушылыгыз. Мин Башкортстан өчен көрәшәм. Хәтта Татарстан да минем игътибарымда. Чөнки мин татар да инде. Каным башкорт, каным үзбәк. Миндә 3 кан. Шуның өчен bütün хейтерларга, негативщикларга сразу әйтәм, куттагамы куйып куйганмын бөтенегезгә. Миңа теге негативларыгыз уж туйдырды, дөресен әйтсәм, мен, блядь, комментарийларны сүндереп куям, наверное, даже этот, анда пиздец. 1200 комментарий дидем бит инде. Но нәрсә булса да,
Мен мында, мен сезнең белән, Татарстан белән, Башкортстаным белән, минем якын республикаларым, минем канларым. Шуның өчен мен сезгә берне генә телим, без Мәскәүгә барып көрәшергә тиешбез. Мәскәүгә без барсак, менә шул дөрес була. Плакатлар белән чыгып йөрү, үзегезгә рисковать итү, бу файдасыз эш. Лучше монанда чит илгә чыгыгыз, чит илгә чыгып, хәрәкәтегезне безнең белән кушылып эшләргә тырышыгыз. Языгыз, минем Telegram каналларым бар. Бөтен җиргә комментарий ясагыз да була, ничек бәйләнергә. Языгыз, сөйләшербез и будем все решать. Ну, главное, безне башкорт белән татарны связывающий бер әйбер, дошманыбыз урыс. И башка дәүләтләргә дә бу нәрсәкәй касается, и тем самым безгә, значит, бөтенебезгә нужно сплотиться. Давайте. Алга Башкортстан, алга Татарстан. Рәхмәт.